худсовет безнең дә төрле кешеләр бар, иҗат кешеләре, бар безнең филолог, галимә һәм бар тамашачы. Авылда торганда Илһам Шакиров җырлаганда тыңламый идем. Радионы сүндереп куя идем. Кошаша, мазының дейізме? Яңа тоже әйткәннәр иде. Бу алсуның тагын күлмәкләре бар микән? Һаман бер күлмәк киеп йөри идем. Менә мин шуның өчен үпкәләргә тиешме? Һәр клипны бәялибез 3 төрле категория буенча. Текст ягыннан, музыка ягыннан һәм шулай клип ягыннан. Шундый матур җыр бар Җәмилә. Җәмилә. Шундый бип китә торган. Бу җырны Болгар радиосыннан, Дәүләт радиосыннан гел тыңлаталар. Little Big Клибын пародия. карасаганда, кызык түгел әйме, чөнки без инде бу әйберне күргән. Болгар радиосында булса җиткән бит инде. Ул худсовет оештыруның бер мәгънәсе дә булмаган. Ул юктыр. Булар гомерсезләр булар. Сезнең күкәй салмый торган тавыклар күргәнегез бармы? Ул да бит Мин инде инде аны карап җиргәнем юк. Мунча пәри кебек. Асапа, бу тагын бер мөҗәбәри түгелме? Голливуд фильмнары искә төшә. Менә шул дәрәҗәдәге сыйфатта эшләнгән. Ул ир кешеме, хатын кызмы, сез моны аңладыгызмы? Колготканы аны мужик та кияләр. Күгәрсен герлидер баласын уятырга. Әлдә ярый дуслар, бар күңелемне. Бу застольный Сез өчен калар идегезме, Асапа? Юган булса. Ягъни ничек буласың? Айзира Әхмәтханова башкаруындагы Шебенле боерган җыры. Тауга басып авыл кызы ал яулыгын болгап озата. Онытылмас кылыш кайыннар. Нәрсә дигәннән ата кылыш кайыннары онытылмас. Нинди ул була кылыш кайыннары? Карачай телендә мәсәлән Шебен ул бал корты. Шебенлеләр килеп сыенга. Әйтергә мөмкин, кемсең сез бәя бирергә? Менә мин берсендә Зәйнәпнең концертыннан репортаж төшергән идем. Бераз әйткән идем тәнкыйть сүзләре. Кеше бит бигрәк тә авыл халкы, "Эй, төшермәгез инде, имгәнсез бит инде." Менә шулай киреләнергә дә мөмкин. Худсовет. Дуслар, туганнар һәм почти туганнар дип эндәшәм гадәттәгечә әйтченең язылучыларына мин сезне сәламлим. Безнең өр-яңа тапшыруда бу атала худсовет. Кунаклар, хәерле көн. Сәлам. Сәлам. Әйтченең кадерле дуслары, туганнары, шулай ук инде почти туганнары җыелды монда. Без уйлаштык та һәм безнең тапшыру кысаларында сүтеп җыярга ниятләдек оригиналь җырларны, җырчыларны һәм аларның клипларын. Шартлары буенча без һәр тапшыруда 3 клипны, җырны карыйбыз. Алар төрле чорда чыккан булырга мөмкин. Ягъни менә соңгы айда гына түгел, бер 10 ел электә булырга мөмкин, 5 ел электә, әле теге атнада гына. Ягъни менә шушындый бернинди чикләү куймыйбыз вакыт ягыннан. Ләкин алар гадәти җырлардан аерылып торган булачак, ягъни кайыннар, әнкәйләр турындагы гадәти генә шундый мотивтагы җырлар түгел. Хәзер хөрмәтле тамашачылар, беренче җырны кабызып җибәргәч, сез инде аңларсыз. Безнең тапшыруның шушы худсоветның шартлары буенча без һәр клипны бәялибез 3 төрле категория буенча. Текст ягыннан, музыка ягыннан һәм шулай клип ягыннан. Клибы эшләнгән микән? Я, сез әзерме? Әзер булганчы мин башта таныштырып китим. Кемнәр утыра студияда? Беренче итеп менә минем уң ягымда Мәскәүдәге данлыклы Нур фольклор коллективы җитәкчесе Алсу Фатхуллина. Алсу апа, хәерле көн. Хәерле көн. Уң ягыбызда шулай ук утыра Лилиана Сафина, Мәскәүдәге данлыклы, атаклы Умарта татар телен өйрәнү үзәге җитәкчесе. Лилиана, хәерле көн. Исәнмесез, дуслар? Алга таба сул ягымда төбәтә кигән егетебез Рәсүл Солтанбеков, шулай ук Мәскәүдәге Ихлас ансамбле солисты. Рәсүл, хәерле көн. Хәерле көннәр. Мин булам инде әйтче проектлар авторы Ленар Закиров. Худсовет. Хәзер, дуслар, күчәбез беренче җырга. Мин сезгә һәрберегезгә таратып чыктым. Безнең булачак текстлар, җырларның текстларын күзаллар өчен һәм шулай ук клибын күрсәтәчәкмен һәм без фикер алышачакбыз. Карый сезнең мәсәлән әйтер сүзегез булса, сез бүлдерә алачаксыз. Беренче итеп безнең бүгенге тапшыруда Шәрәпҗан башкаруындагы Җәй җитте Җәмилә җыры. Ничегрәк сезгә моның исеме? Бөтенесе дә бер хәрефкә башлана җыга. Җырның авторы Илдар Ямалиев дип язылган иде интернетта. Интернетта нәрсә язылган шуны әйтәм.
Миңа претензия булмасын дип әйтәм, авторлар ягыннан. Җырның исеме ничек сезгә? Җәй җитте Җәмилә. Гомумән сез Җәмилә дигән исемне ишеткәнегез бармы? Сезнең якларда бармы ни? Бу инде бирәк бер образ ул. Әйе шул образ. Менә җәен җидәк җыйганда җиңен җырткан Җәмилә, Җәмилә җаным җылама, җиңеңне җамармын җаным Җәмилә. Бу шундый тизәйткеч бар, шулаймы? Һәм ул җырларда инде образ кебек ул миңа. Инде шунда безнең Менә Җәмилә исемен йөрткән кызларны ничек тә булса үртиләр микән? Ул бит сирәк исем һәм шул вакытта менә шушындый төрле фольклорда очраган очракта ничектер үрти торган шаклар була бит инде ул, мәсәлән, сирәк кешеләрне. Мәсәлән, Мин бер кызны беләм, Җәмилә менә мин не люблю свое имя дип әйткәне бар. Не люблю. Вот я так долго думала, почему меня родители так назвали. Менә белмим ни, менә Мәскәүдә яшәүче кыз. менә мин искә төште, мин Сәләттә булганда 2008 елда Җәмилә исемле кыз бар иде. Менә урысча яңгырый Җәмилә. Җәмилә. Әйджи дигән Җәмилә. Хотя менә Ямал кебек бит Җәмилә. биректан. Менә карасаң, әдә җысын алып әйтсәң, менә Ямалиев, ул бит инде Җамалиев. Ая. Бу аның хатын-кыз варианты. Шулай. Күчәбезме җырга? Хәзер мин кабызып җибәрәм, безнең күз алдыбызда булачак һәм сез дә тамашачылар үз экраннарыгызда карый алачаксыз бу клипны безнең белән бергә. Урамда җылы икән, красаветкалар килгән, кыска итәкләр кигән, димәк бездә җәй җиткән. Япты вагон ишеген, гулят итәргә киттем, сиңа нәрсә дияргә? Әйе, Бу Рәсүл. Линар менә хәле менә җырның исеменә искә килеп төште. Җәй җитте Җәмилә, салынырга пара дигән смак булды инде. Кыска юбкалар киергә пара дигән смакрак булды инде ул. Ләкин ничек нәкъ менә Җәмилә исемле кызларга мөрәҗәгать итәләр? Мәсәлән, ничек Алсу түгел микән ул? Яисә Камилә түгел җә. Я Камилә. Я Камилә. Ничек нәкъ менә Җәмиләләр Җәйгә бик сирәк исем бит ул. Может, Тиген выборка буенча күп кешенең җанын әрнетмәсен дигән фикердә. Менә Алсу турында, минем турында йырлый бит бу дип, шулай дип әйтмәсеннәр дип. Җәмиләләр сирәк. Сирәк исемле. Безнең якларда вообще ишеткәнебез юк, Җәмилә. Җәмилә бездә бер Бер кыз бар. шундый матур җыр бар, Җәмилә. Җәмилә. Шунда бип китә торган без. Менә шушы ике Җәмилә арасында чагыштырсак, сез кайсысына өстенлек бирәсез? Шәрәфҗан башкаруындагы Җәмиләгә мәлләме? Юк, тегесе матур. Ну бу бит инде көлке бу. Ләкин бит бу җырны Болгар радиосыннан, Дәүләт радиосыннан гел тыңлаталар. Чөнки мин гадәтләнгән Болгар радиосын тыңларга. Мин каян белер идем, мәсәлән, әгәр дә Болгар радиосын тыңламаса. Менә шунда әйләндерәләр бу Дәүләт радиосындагы җыр Җәмилә җитте. Менә красаветкалар дигән сүзгә сез игътибар иттегезме? Красаветкалар сүзе Андый сүзне мин мәсәлән, ул кулланыла торган сүз мәсәлән, минем чордагы бик кулланыла торган сүз түгел, красаветкалар. татарчага әйләндерсәң матур буламы бу? Әйе, матурым. Красотка. Ул бит үзе аны уйлап тапкан сүз бугай ул Шәрифҗанның. Ул бит аны нидә утырган вакытта, пандемиядә булган вакытта аның бик көчле блогы эшли башлады. Һәм ул анда үзенең хатынына буларак ул сүзне тапкан. Бу аның махсус үзе бер сүзе һәм аның имиджевый бер образыдыр бәлки. Шуңа күрә. Күңел күтәрелә инде моны тыңлап. Ну, сезнең кыяфәтегезгә караганда бер дә күңелегез күтәрелми алса. Бер төрле сөйләп, йөзегездә икенче төрле бер эмоция чыга. Патентовать итә инде үзенең сүзләрен, яңа татар теле барлыкка китерә күрәсең. Әйдә, дальше Әйе, карыйбыз. карыйбыз. Кушыр безгә биергә. Җәй җитте Җәмилә, киттек әйдә биергә. Бу Little Big. Little Big, менә шушы клипын карасаганда, ну кызык түгел, әйме, чөнки без инде бу әйберне күргән. Little Big'та булган, бу татар өчен яңалык түгел. Аңлыйм, күп кенә менә трендлар безгә килә чит илдән, урыс эстрадасына, урыс эстрадасы каватлый, урыс эстрадасыннан татар эстрадасына, ягъни инде бөтен халык күреп бетергәч кенә ул татарга килә һәм ул инде яңалык булмый. Менә бу да шулай. Сез Little Big'ны беләсезме, Алсу? Алар Евровидениягә барырга тиеш. Евровидениедә барырга тиешләр иде, ул елны пандемия булды ахрысы, алар бармы калдылар? Алар хәзер таркалдылар, чөнки алар. Менә ничә шул кешеләргә карап кабатларга соңланы. Менә мин дә шуны әйтәм. Ни өчен бездә юк? Можно нитергә уйлап чыгарып үзеңнекен эшләргә клипны. Менә бу бит кешедә бармы икән вкус дигән, ничек була вкус ленаран? Зәвыкмы? Зәвык. Менә зәвыклыктан килә. Татарларда бармы икән зәвык дигән әйбер? Һәм ул кирәк микән дигән.
бар мекен менә шундай именно милли зәвык турында сүз бар инде шундай бер тирде. Безнең беләсеңме, кайбер менә клипларны карыйм, әнкәйләр турында җырлар, туган ягыймы, янәсе кайтып керә авылга, әнисе каршы ала. Мин аңлыйм безнең менә шушындый Традицион сюжет. Традицион аңлыйм, бөтен кешегә һәрвакыт ошый. Ләкин аннан бераз бит инде читкәрәк китәргә кирәктер, әйме? Кирәк. Юк, алары да кирәк, алары да булсын. Ләкин бит инде төрлелек булырга тиеш. Моны Шулай бит. самый ирония дип әйтеп булмый. Беренче нинди биреп була фикер моңа менә белмим, ни өчен ул аны эшләгән. Үзенең образын. Әйдә без тагын тыңлап карыйк әле. Красапеткалар килгән, кыска итәкләр кигән, димәк бездә җәй җиткән. Япты вагон ишеген, гулят итәргә киттем. Сиңа нәрсә дияргә? Кушыл безгә биергә. Җәй. Я монда тулысынча түгел. Менә карагыз, тагын шундый сүз бар. Безгә без разницы, танцуем красавицы, сезнең өчен Шарабҗан зажигает тут и там. Руки поднимаем вверх, эздерик әйдә бер эх. Мин аңлыйм, менә урыс сүзләренең монда күп булуы мине шулай ук Коккере. шикләндерә. Бу бик, яхшы әйбер түгел бит. Әлеге дә баягы әйтәм бит, мин моны Болгар радиосында тыңлыйм. Аңлыйм, бу ниндидер шундый вирусный гына ролик булып, вирусный клип булып кына йөрсә интернетта. Ләкин менә шулай бөтен халык тыңлый торган радиога мин аңлыйм, бу шаяру дисез, әйме? Ләкин телевидение челтәрләрендә дә күрүтә. Бу бармы инде? Бар. Мин аларны күрмәгән. Мне кажется, бар. Интернетта гынадыр инде. Интернетта булса да. Болгар радиосында булса җиткән бит инде, ул да уже җиткән. Шуңа күрә минемчә менә без юл куярга тиеш түгел татар теленең бигрәк тә менә шушы җырларның чуарлануына. Менә башкалар күрә, кара бу урыс сүзләрен шул кая күп кыстырган. Әйдә без дә шулай эшләгән. Ул бит кешеләр бер-берсеннән күреп кабатлаячак. Ул әле Иман Камил бу бик популяр булып китәчәк бу җыр. Шуңа күрә башка кеше бит инде уйлый, теге җыр популяр икән, димәк, нәкъ шуның калыбы буенча эшләргә кирәк дип шундый ялгыш уйлап булырга мөмкин. Бер яктан Асопа. Булар гомерсезләр булар. Бу менә бер полоса гына булып ала да и югала бу җырлар. Юк, әгәр дә син бу бергә карыйсың, син бу моментка карыйсың икән, мәсәлән, мизгелгә шулаймы карыйсың икән, үзебездән көлү итеп, үзебездән чыктык та, читкә барып басып үзебездән көләбез икән, бу бер әйбер. Бәлки бу шундый самый ирониядер. Бәлки мин шулай бик. Менә карыйсың, менә без шундый кызык халык инде бер сүзен урысча, икенче сүзен татарча дип әйтәбез дип, менә шул яктан карасак, бу самый ирония өчен, үз сүзеңгә теге тәнкыйть бирү өчен, бу әйбәт ниндидер клип дип әйтеп була, шулаймы? Ләкин Болгар радиосы өчен мен калса бу дәрәҗә түгел. Юк. Бу китапка кирми торган җыр бу. Сыймый инде, көлүгә түгел, сыймый да. Вот именно. Шуның өчен ул булды да битте инде. Менә күпме тора ул интернетларда. Менә күп кайчаннан бирле җырлый да, күпме гамәр. Аның өчендә бу бит бу әле яңа җыр, бу әле яңа. Бу күптәнге җырмы ни? Җитте Җәмилә. Ишеткәнем юк моны бердә. Сез тәртип радиосын. Анда әгәр дә анда җырлатсагыз, гаҗәп булыр юк. Юк. Менә карагыз, текстта тагын шундый сүз бар. Бабла түләккән инде уларда. Бу җырчыны әйтә, бу бит күптәнге җырчы. Юк, Болгар радиосына дисең, может, Бәлки акча түләп. Беләсең, мин шуны аптырыйм. Ничек керткәннәр тогда бу җырны? Түлидер. Шундый сүз бар иде. Болгар радиосы мин заманында Шәһри Казан газетасында эшләгәндә оештырган иде Болгар радиосы, янәсе худсовет. Минем шуңа бәйләп шушы тапшыру искә төште. Анда минем ул чактагы редакторым Гөлнара Сабирова, танылган шагыйрә дә кергән иде. Менә шул вакытта зурдан куып сөйләгәннәр, менә Болгар радиосының худсоветы дип. Һәм шуннан соң бу күрәсең, бәлки хайп өчен генә булгандыр. Бәлки аңлаганнардыр, бу худсовет барыбер. Хәзер бит акча хәл итә бөтен нәрсәне. Шуңа күрә җырчылар үзләре дә канәгатьсезлек белдерә. Ротация өчен акча түлисең, видео өчен акча түлисең, бөтен җиргә акча түлисең дип. Шуңа күрә күрәсең, ул худсовет оештыруның бер мәгънәсе дә булмаган. Ул юктыр. Әгәр дә мондый җырлар үтеп керә икән безнең шушындый дәрәҗәдәге радиоларга. Менә мин текстта бер әйбергә игътибар иттем. Әтәшкә китереп типтем, мин биергә киттем. Мин шул кадәр җәлләдем. Мин визуал кеше, мин нәрсә генә укысам да, кеше сөйләсә дә күз алдына китерә торган кеше. Мин күз алдыма китердем, ничек менә шушы кеше әтәшкә китереп тибә. Китә биергә. Бу бик тупас, бик дурфаймы шушы ситуация. Ул аңлашыла көлкедүрәйме, ләкин мин барыбер бик җитди кабул иттем бу җырны. Вокал ягыннан Алсапа ничек бәялисез? Музыкасы гына. Үзен күрмәсәм, например, биергә жарый, вот бер единственный музыкасы гына шәймиңа. Танцевальный, молодежный. Да, үзе дә ошамый. Ошамый? Юк. Ул шушыны җырлап, үзенең дәрәҗәсен төшергән инде минем якташым, гафу итегез. Дөресен әйтәм.
Клибы былай гына инде. Мин инде клибы бу күрәсең әле рәсми клибы түгел, шуңа күрә нәрсә бар, шуны таптым. Может, ул яшьләргә, аңламаган музыканы, аңламаган кешеләргә Моңсузларга дип әйтәсегез килә инде. Шундыйларга ярый булыр. Миңа инде ул менә мин аны менә бер тыңладым, больше мен аны карамыйм да битеп китәм. Димәк, без мәҗбүр иткәнгә генә карадыгыз. Мен андыйларны вообще карамыйм. Аның кызык сөйләгәннәрен карыйм мен. Текст ягынан карасак, менә текст ягынан карасак, мен калса монда кулланылган сүзләр, алар һәрберсе дә теге безнең иң еш кулланыла торган татар телендәге алынма сүзләрдер. Менә гулять итәргә бездә чыннан да ул фигыльне беркем дә мин йөреп кирим әле саф һава чыгам әле сөйләм бит бу булган шуны теге үз бездән көлү миңа калса шул ук башка менә ночь Я менә карагыз, безнең кайбер сүзләрне сөйли башлыйбыз да, менә мин әлеге дә бая Болгар радиосын кичә тыңлап утырдым, анда Рөстәм Гайзуллин сорау бирә, коррект театр артистына, ул әйтә, гафу итә күрегез, бу сүзнең татарчасын белмим, менә везунчик диде ул. Ул бер сорау бирде актерга, син везунчикмы дип. Һәм ул дөрестән дә татарча юк бит ул сүз, әйме? Менә мин аптырыйм, элек бит ул бәхете юк әйткәннәр, бәхете тишен җимереп керә. Юк, бер сүз белән, менә син Әйтеп булмый. Менә элек әйтелгәндер бит, ул бит везунчик, ул мәгънә ягыннан бүген генә барлыкка килгән сүз. Бездә бар, менә безнең авылда бар бер сүз белән, ләкин ул шуаш сүз миңа тәләйле. Менә тәләйле кеше везунчик, менә безнең авылда менә 100% барлыкка килә торган тәләйле. Менә тәләйле шуаш сүзе ул. Менә гулять итүне безнең әби бабайлар ничек дип, йөреп керим дип әйткән, йөреп керим. Тышка чыгып күрим, я атлап кайтабыз, мин әти белән әйтә, атлап кайтабыз диләр. Атлап кайтабыз. Матур, атлап кайтабыз. Безнең ятта йөреп керик диләр. Менә йөреп керик, уда бар бездә, йөреп керик. Шуңа күрә бик тырышкан чакта гулять итү сүзен башка татарча сүз белән алыштырып була алыр иде бу текстта. Шулай. Була, җиңел була. Ночь юк мени. Ул аңлыйм инде отсылка әлбәттә бу классикага, әйе, блокка, ночь, улица Фонарь. Ансы да туры китермәгән. Күкәй салмый курица, нигә курица күкәй салмый икән? Шуны кысыр курица булып чыгам икән димме? Юк, мескен юк, карас, әтәште тибәләр, курица күкәй салмый, бу бигрәк шундый мескен хәлгә төшкән хуҗалык, имал сапа. Бу инде Сезнең күкәй салмый торган тавыклар күргәнегез бармы сапа? Мин инде аны карап җиргәнем юк, белмим кайсы сала, кайсы салмый икәнлеген аны белеп дә булмый, честно говоря. Тавыкның кайсы салганын. Ул алар бит инде күп. Бездә 20 штук булганда аны һәр бер сортын карап йөрмисең бит. Юк, әтәш караса гына. Әтәш бит кышкыра бит, шатлыктан. Менә мин шуны точно беләм. Тавык йомырка салгач, ул кышкыра, ниндидер ни бирә, тавыш бирә. Мен әйткәннәр бар, янәсе әтәш кышкырса, бу шайтаннарның күрә дигәнне аңлата. Эштән бармы? Төнлә эштән бар. Әйе, менә алар Төнлә кышкырган шайтаннарны күрә, бит сәгать 2дә кышкырганы, әйе, шулай бетләр. Бит таң атыр алдыннан кышкыра. Ул бит таңнан гына кышкыра бит әтәш. Шайтанны күрә беткән эшкән. Шул төн белән көн алышынган вакыттарак бит инде. Әйе. Достар, әйдәгез, димәк, баллар куя башлыйбыз, тексттан башлыйбыз. Безнең иң югары балл 5 балл, минималь. 0 балл куймыйк инде, түбән сүтү булыр. 1 балл булсын, бу минималь, максималь 5 балл. Рәсүл ничәлек куябыз текстка? Текстка, мин 2-ле куйдым. 2-ле куясың. Мин куям, мин яхшырак, бар бит, добрый полицейский, злой полицейский. Мин добрый полицейский булыйм әле, мин 3-ле куям. Сездә 3-ле алса апа? Мин сюжет өчен, сюжет бара, барыбер. Сюжет бар, шуңа күрә дә миндә, 2-ле белән эшләр арасында, 2-ле булсын. Музыкага, әйдә синән дигән башлык әле, музыкага ничәле куясың? Мин әйткән бар, мин татар халкы бит музыканы бик өндә бетерми. Без аны мин сиңа әйтим, шулаймы, күбрәк мин сүзнең җырның сүзләрен яратам. Шуңа күрә менә безнең татар халкының төп миңа калса бер үзенчәлеге, ул без җырны тыңлап түгел, без текстны карыйбыз. Бу якта миңа калса яшь хәзерге заман җегетләре балалары өчен теге тиңгел сикерергә әйбәт дип инде. Ә булай моң юк инде, шулай булса. Каян килсен инде? Ничәле куябыз, Лилиана? 4 куеп була. 4. Әйе. Ярый. Менә теге хәзерге заман карашыннан карап, 4 куеп була. Бу 2-ледән соң бераз кәефләрен әгәрдә карыйлар икән, җибәрү өчен, әйме? Әйе. Шуның өчен. Безнең музыкасы инде менә минем буынга инде бөтенләй дә туры килми. 15 яшьлек малайларга. Әмма ләкин менә Сабан туйдан соң кем әле җырлады әле Темай, Фирдүс Темай җырлады бит. Мин анда инде менә от души кыяш юк, теге Сабан туй узды, рәхәтләнеп биедем. Менә монарга да биергә була.
шуның белән якташымны обижать итәсем килми. Иттегез бит инде башта. Һәм бу реабилитация дип атала, реабилитацияләнү. Музыкасы миңа ошый. Пусть булсын дүртле. Менә ул сопа башкача сарый башлады. Якташлык ния кайта башлады. Татарлык Әйе. Китмәс мине буага. Ну, әйдәгез, мин дүртле куям. Дөрестән дә безнең бит менә миңа ошамый дип әйтү, ул әле булмаска тиеш дигән сүз түгел. Миңа ошамаган бер икенче кешегә ошарга мөмкин, ләкин бу очракта гел дә теге сәләтсезлек дип әйтеп булмый. Яхшы. Шуңа күрә мин дүртле куям. Кабул итә белергә кирәк Дөрес, әйе. Менә безнең татарда шундай бер бар бит. Әгәр дә миңа ошамый икән, димәк, менә миңа комментарий язалар. Ой, синең теге күзлегең ямьсез, алыштыр. Тукта, юк, шулай дип әйтәләр мәсәлән. Бәйләнәләр. Мин теге зур шундый күзлек бар бит, әйеме? Но миңа әйтергә кирәк. Күрсәт әле сиңа ошаган күзлек нинди миңа мәсәлән. Әгәр дә миңа ошамаса ул тәкъдим иткән күзлек, ул бит барыбер, ну, кешене кабул итә белергә кирәк. Менә Мәскәүдә бераз инде темага җиткән китәбез. Үзәктәге кешеләр нык аерыла, мәсәлән, шул спальниклардагы кешеләрдән. Анда шул кадәр күзгә ташланып тора, мин кайвакыт аптырам әйтәм, ничек шулай киенәләр инде яшьләргә. Ну, ләкин ул вакытта карыйм, ну, бездә бит мәсәлән безнең киенүбез безнең әниләргә ошамаска мөмкин. Ул нәкъ менә шулай. Шуңа күрә мин үземне тынычландырам, мин әйтәм, моны кабул итә белергә кирәк. Менә шушы рухта эстафетаны сиңа тапшырам, Рәсүл. Ничә ел куябыз музыкага? Музыкага килгәндә инде мин үзем дә җырларга яратам. Менә дискотечный шундай диген баслы, мощный гына итеп җырларга. Но мин яратам, чтобы анда баян булсын, гармон булсын. Ул бит моңлырак сыравны кеп. Ул ни дигәнә бас булмасын, каядыр кушып җибәрсә баяны, ул анда шәп булыр. Ну, 5ле куя алмыйм, 4ле куям. Менә музыка үстенрәк булып чыкты. Текстка карый. Хәзер клип өчен. Клип өчен бер нәрсә дә. 0? Алсапа, без бит әйттек, 0 куярга ярамый. Бөтенләй битереп аткан буласыз. Бер генәме? Юк, 5тән алып, 1дән алып 5кә. Ярар, берле. Берле Лилияна ничәле? Ну, клип дип әйтеп булмый, ну, икеле Ну, куеп нәрсә бар, була. шуны таптым дигән. Икелеме? Икеле. Ну, менә образ карагыз, ул бит инде күлмәк Әйе, күлмәк теккән, тапкан. Каядыр студияда яздырган бит инде, барбер бармакка бармак суккан дип әйтергә. Акча түккән. Акча түккән. Шуңа күрә моның өчен 2 балл мин куяр идем. Рәсүл син Мин дә сезнең белән килешәм. Аңлашылды. Ярый Алсапа. Мин ашамый. Юк. Кривәйме? Сез булай чыкмасыгыз. Сез мәсәлән шушы әйдәгез менә бераз фантазияларга бирелеп алып, менә шушы җырга клипны Алсапа сез ничегрәк күз алдыйсыз? Менә шушы сюжет буенча. Монаргамы? Әйе, менә Җәмиләнең директе, авылмы сезнең өчен? Минем өчен инде авыл. Менә матур иттереп авыл егете итеп киенер идем мин аның урынында булсам. Шите кие или калош. Шалбар. Ну, теге Авылда булгач. Полосатый түгел инде, авылдан инде шалбар кияләр. Трикада жарый. Аннан соң Теге тобага чыккан. әйе. Нәрсәсен әле рубашкасы булсын инде, ак булсын. Башына не истеге ул шундый парик кигән менә. Ансысы миңа менә иң беренче шунсы шамы күзлектә кигәндә. Әйе. Әле мыекта ябыштырган аңлавымча. Ну инде монча пәри кебек. Авылча матур тюбетейка без менә Арны кибәтәй өстәгән булса. Минемчә менә Алсапаның күз аллы буенча менә аның зәвыгын күзәтеп, мәсәлән, Алсапаның бик кабул итмәсен аның ул ярата торган әйберләрне. Менә мин аңлыйм, Зөһрә Сәхәбиевлар менә теге вакыттагы. Менә аларның шиктер матур зәвык белән эшләнгән клиплары да, хәзерге ниләр традицион мотивка бик ни наиграны дип әйтимсең. Менә җан юганда. Ярый, без бу җыр белән аңлаштык. Күпме балл җыйган Шәрәпҗанның Җәҗитте Җәмилә җыры белән сез экраннарда күрәсез. Худсовет. Дуслар, исегезгә төшерәм, эфирда худсовет тапшыруы. Без менә монда җыелып тикшерәбез татарның иң оригиналь җырларын, җырчыларын һәм аларның клипларын һәм шулай ук бәя бирәбез. Тикшердек Шәрәпҗанны. Алсапа иң яхшы комплимент ишетелде. Җен пәри кебек дигән Шәрәпҗанны. Мунча пәри. Мунча пәри, әйе. Менә киләсе катнашучыбыз турында нәрсә әйтерләр микән безнең худсоветлылар? Эфирда Марат Яруллин башкаруындагы Тукран җыры, җырның авторлары Илзира Вәлиуллина, аңлавымча ул җыр сүзләрен язган Марат Галимов көен.
Дуслар, сез шулай алдан таныштыгыз, ләкин шулай да хәзер шушы клипны карый, үзегезнең фикерләрегез белән, туган фикерләрегез белән бүлешерсез. Туктагыз әле, менә бу клипта, менә бу хатын ир кеше шундый бик сәер. Ортадагысымы? Юк, әнә. Менә бу. Ирдер ул. Алса апа, бу тагын бер мөҗәбәри түгелме? Кара, менә бу ир кеше бит, әйме? Иргеше. Сез моңа игътибар иттегезме соң? Бу Иисус Христос. Иисус Христос белән җен-пәри икесе Мен бергә. бер тапкыр гына карадым шул. Менә моңа игътибар итмәдегез, әйме? Ну, шалмысың бу җен-пәригенә? Шаган. Менә хәзер һәр клипта алса апа җен-пәриләр, ой, мөнчәпәриләрне эзли башлаячак. Менә. Карагыз, менә бу тукран, әйме, миңа моның эшләнеше бик ошады. Бик сыйфатлы, бик матур. Менә беләсезме, шундый Голливуд фильмнары искә төшә. Менә бер бары клоун. Менә шул дәрәҗәдәге сыйфатта эшләнгән. Менә моның өчен менә дөрестән дә респект. Бик матур эшләнгән. Матур костюм. Күренеп тора, күп хезмәт куелган. Клибына да шулай бар, бәлендер бар, динамика бар. Тукран да, ну бик. Тукта, ул ир кешеме, хатын кызмы, сез моны аңладыгызмы? Мен уйладым бу турыда. Эчендесе нинди микән? Әйе, менә кем икән дип. Хатын кыздыр, Ир кеше дип уйлыйм мин. Без аны мәхәббәт дип кабул итсәк, мәсәлән, мәхәббәттән хуш язган дип, хатын кыз булса кирәктер ул. Болай күреп аңлап булмый. Чөнки аны бер җидә колготкалары бар иде аның хатын кызы. Чөнки ахырдарак бер шундый текстка игътибар иттем. Мин сиңа гашык булганмын. Син тукран һәм мин тукран. Марат Яруллин егет кеше булгач, димәк бит инде каршы җинестә булырга тиеш. Хатын кызны шулай да карый әле, бәлки фикерләре үзгәрә торыр. Рәсүл, син нәрсәдер әйтәсең? Менә шул клипка инде әле карадым да, монда больница и белый медицина монда Бәйләп куйганда. Теге Бу янәсе психология. инде моның башы Нәрсәкә киткән. белән Баш киткән. Башы киткән. Башы киткән. Янәсе шул. Мәхәббәттән башы киткән, бу янәсе шуның өчен бөтен җирдә шул тукран күзә. Ягъни монда бит инде тукран бу мәхәббәт метафорасы булып чыга бит инде, әйме? Шуның башы китеп, менә шулай саташа. Всё. Нәмәсе бик матур. Әйе. Тоже молодежный. Менә бу мин аңладым, инде бу берәр рекламадыр дип. Бу реклама. Кыстырганнар. Әлбәттә, ну матур эшләнгән, менә алга таба булачак. Клип менә гомумән миңа бик ошады. Сыйфатлы. Бу форсажный. Әйе. Хатын кеше бу. Юк, ир тукранның да тырнаклары булыр минемчә. Әгәрдә. Юк, куллары кызныкы. Шулаймыни? Азгына, менә күренеп тора, сананы ни. Менә кырас. Димәк хатын кыз. Юк, ну колготканы аны мужик та киер инде. Әйе, матур Бармаклары кызын кына охшаган. Маникюр әнә. Әнә, мунчәпәрие. Монда ир Монда ир тавышы, әйе, мужик. Шуңа күрә минем икеле-микеле хисләр туды. Кайдадыр хатын кызды бүлисең, кайдадыр ир-атны бүлисең. Менә бу кешеләр точно мужик кузманы бу. Менә сез моңа чаклы тукранга багышланган җырларны, татар җырларын ишеткәнегез бармы? Юк. Чөнки безнең татарда, менә әгәр дә үзенә күрә бер рейтинг оештырабыз икән, беренче урында кайсы кош? Сандугач. Күгәрчен. Юк, нәрсә дигән? Кәкүк. Әйе. Кәкүк шул сандугач бит. Юк, кәкүк кукушка. Сонна кәкүк. Сандугач это соловей. Бар бит шундый җыр. Юк. Кәкүк бар. Юк, кәкүк кукушка. Куку.
хук дип кычкыра, ә соловей ул сандугач. Былбыл белән сандугач икесе. Әйе, былбыл белән сандугач бер үк. Ә сездә күктеләрме? Может, сезнең ул да шулай диләр? Бәлки шулай дип әйтәләр. Әйе, теге санака күк сана көннәр төннәрдеме? Хәмдулла Тимергалиев шигырь. Күгәрчен гөрлидер. Гөрлидер. Ой, матурдыр. Шарап күрсәтәсезме? Безнең әнкәйләр менә әйтергә буладыр. Күгәрчен гөрлидер баласын уятырга, әлдә ярый дусларым бар күңлемне Бу застольный недеге кунакиләрдә шуны гармон белән җырлый башлады. Әйе. Шундый матур вот әткәйемнәр яшь чаклары. Шул вакытта җырлый торган. Былбыл шулай безнең теге кошлар арасыннан күгәрчен былбыл һәм шулка күк буламы диләсәм. Шул буладыр инде. Ләкин тукран Торна хәзер бар. торналар. Ки кас. Куаз, әйе, дөрес Әйе, әйтәсең. Ләкин шушы кошлар, менә бик күп кошларга атап җырлар язылган, шигырьләр язылган, ләкин тукран турында менә Илзирә Вәлиуллина кызык заказга язылган текст микән бу? Әле бу Илзирә Вәлиуллина язган да, һәм җыр авторлары кайдыр күреп алып, шуңа көй яздылар микән? Ну, сез Кешесенә карап биргәннәр инде. Бик яхшы инде менә ни башка төрлене чыгарганнар беренче тапкыр. Шуның белән күтәрелеп китер. Ну, Юк, Марат Битини булай да күтәрелеп Тукран киткән. ул тоже күптән җырлады. Шулаймы? Юк, 24 елда чыккан. Ну, былтырга. Ну, Ну, теге 10 ел элек чыккан түгел бит инде. әйе. Тутырган, тукран, сиңа карап утыра. Карагызлар, монысы? менә шушы моментны кайсыз ничек? Мин әйтәм, мин визуал дип, мин менә күз алдыма. Макарондыр дип уйладым мен. Макарон булсын. Yo, мен сөйләүчене уйладым, мен әйтәм, күрсәтерләр микән ничегрәк авызга капканын. кабама. Алла. Ничегрәк менә сезгә шушы, менә уже сез килеп киле башладыгыз. Әйе. Китте, бу шундый вирусный җыр булып чыкты. Юк инде кабатлана. Мин Бит сүзләрен шулай. укып бетер алмадым. Менә сез шушы сөйләүчене ул капканда ниндирәк хисләр кичердегез? Менә мен әйтәм, визуал буларак мин үземне аның урынына куйдым. Мин әйтәм, әгәр дә миңа кап дисәләр, мин авызга кабарым, төшерерләр һәм төкерерим. Камера сүндергәч. Теге тукран булгач, тукран бит шул сөйләүчәннәрне эзли бит. Әйе, юк, әгәр дә менә син шушы актер урынында булсаң, мәсәлән. Миңа калса макарон ашый. Шулаймы? Юк, ул Мин уйлыйм теге Юк, миңа тере ни түгел инде бу, сөйләүчән түгел. Шулай мин аны тире дип уйлаган. Юк, миңа калса миңа макаронга Аны бит ашаган. сөркүнеп тора. Просто Юк. җиренә җиткереп төшергәннәр инде. Теге ышандырырлык итеп әйе. Валла инде ул клип ясарга булгач, аның нәрсәсе бар инде. Сез сөйләүчене кабар идегезме Асапа? Жуган булса. Ничек юасыңсың? Сабынлап что ли? Сабынлап мәле? Тере сөйләүчән түгел бит инде. Аның өчен акчалар алалармы? Для этого әллә нәрсәләрдә эшлиләр хәзер акча өчен. Мин мәсәлән акча бирсәләр, ну кабарым. Ничә сум бит? Юмыша, белмим инде. 2 миллион. 2 миллион түгел инде. Ну, мин хәтта бер 50 меңгә дә кабарым. Нанысын барып төкерәсең. Аның бер нәрсәсе дә юк. Сез менә Кабасына килеп төкерәсең. Последний герой тапшыруын хәтерлисезме? Заманда гөрләгән тапшыру. Менә анда нинди генә бүҗәкләр ашамадылар бит алар. Бал аналар гына ниләр? Ашыйсы килсә, Әйе. бу как раз инде. Ашадлык. Как раз Мәгәр сезнең теге бик каты ашугыз түгел. Ашыйсыгыз килсә, Мәскәү урамнарына атлап барганда сөйләүчен күрсәгез, алыр идегез. Алла язмасын, шундый вакытлар җитмәсен. Ашлык килмәсен. Аны да ашарга тур килмәсен, Ходаем. Берни түгел думай. Ашыйсы. Текст турында нәрсә әйтә аласыз сез? Минемчә, бу һаман да шул һаман бер тук-тук-тукран. Ягъни беренче җырда Шәрәпҗанда сюжет булса, име? Анда әтәшкә тибә ул, күкә тавыгы да күкә салмый. Динамика бар анда. Динамика бар. Монда һаман шул, монда аңлашыла, монда үзенә күрә клипта сюжет бар, име? Ләкин текстта ул кадәр сюжет бик күренми. Юк. Кабатлана. Ну, ләкин шул вакытта менә көйләп утырдыгыз бит әле Ну, алса. клибы, конечно. Биргә ярый. Әйе, клибы 5 балл менә миңа калса. Клибы шәп төшерелгән, әйбәт. Прям җиренә җиткереп төшергәннәр. Шәрәпҗан белән ниттергәндә, Шәрәпҗан шул бер нидә тора ул. Бер фонда. Бер фонда тора, бер нидә, бер движение, амында виш җиренә җиткереп сөйләүчәнендә каба уланы. Спонсорлар табылган. Билгеләргә күчәбез. Текстын бәялибез, башта 5 балдан ничәле куябыз? Лилиана, әйдә синнән башлыйк. Бик ни бу? Иш куеп була. Ну,
теге Алсапа, сіз тартып Мен дә сезнең белән килешәм. Икеле куйсаң бик түбән сөтү булыр. Но шул вакытта 4 куйсаң шулай бик күп булыр. 3 алтын урталык булсын. Рәсүл, син нәрсә Мин дисең? дә Бер тавыштан без эшне чыгарабыз. Музыкасы ничегрәк? Әйдә, кем әзер? музыкасы музыкасын 4 куя. 4 куясың. 4 куя. Бу бераз ничектер Шәрәбҗан белән бер тунус. Тегесенә мин 4 куйганым. Ну, монысына, ну, әйдә булсын 4 шулай. Син ничә музыкасына? Шулай булсын. 4 булсын. 4 Алсапа. Жәлләп. Юк, сез монда жәлләмичә куегыз әле. Әпәттек инде менә уйлаган, чыгарган, язган, вакыт әрәметкән пусть булсын 4. Мен бу кейде менә миңа калса бөтен миллилек юк. Кейиндә шулаймы? Икенче яктан, мәсәлән, менә авыл клубына төшеп, бу җырга биеп буламы? Була. Минемчә була, ничә булмас. Җиңелмә. Мин мәсәлән, минем кызым, мәсәлән, минем кызым 13 яшь, бисен генә иде. Бик миңа Монда сикереп бийсең. Сикереп бите. Шуңа күрә. Килгән майларны чыгарып. Ну, 4 куям. Шулай. Аңлашылды. Алга таба клип өчен ничәле куябыз? Мин куям 5. Клипны мин әйттем бит инде 5. Бер тавыштан 5 куябыз. Әфәрин, шушы клипны Рәхмәт бу төшерүчеләргә. клип өчен. Рәхмәт. Дөрестән дә бу планка. Операторда бик шәп клип. Бик шәп. Монда бөтен нәрсә, монда күпме кеше җәлеп ителгән, монда шундай массовый сценалар да бар. Монда бит инде машиналар да, бөтен нәрсә, бу бик күп Мин әле акча уйладым, әйтәм, чыгымланган. кай икән бул дип, менә бу аңламадым мин кайсы бина икән. Төшергәннәрме? Менә кая, менә нинди бу зал? Марат үзедә Кая Марат була? үзедә молодец. Казанны бик белмим инде мен. Мин белмим шулай. Бәлки танып алучылар булыр, хөрмәтле тамашачылар. Языгыз әле, таныдыгызмы сез шушы клиптагы бу локацияны, бу урынны? Без гомуми балаларны игълан итәбез һәм сез күрә алачаксыз гадәттәгечә экранның шушы өлешендә, аскы өлешендә. Худсовет. Худсовет күчә 3нче җырга бүгенге безнең плейлистта дип әйтик, Айзира Әхмәтханова башкаруындагы Шебенле боерган җыры. Җырның авторы Рөстәм Әхмәтханов. Кырыгыз яңа гына игътибар иттем, башкаручысы да һәм җырның авторы бер үк фамилиядагы кешеләр. Бу туганнар булып чыгадыр инде, әйме? Мужик түгел микән? Белмим, я әтисе, я мужигы, я... Ул да шулай сөйләшә, ир дип сөйләшә бит инде әдәби телдә. Татарлар мужигы дип. Мужигы бик матурный. Текстын таба алмадым, шуңа күрә менә ишеткәнсездер, ишетеп менә на слух кемеше әйтерсез, яме. Башлыйбыз клипны карыйбыз. Менә беренче кадр бу аңламыйча Шулмандыр инде. Шулман елгасы. Бүтән татар җырына хас. Музыкасы сразу. Күзне йомып татар икән белеп була. Бу яхшымы, әллә начармы менә шулай? Ну, бу узнаваемость. Менә Алсапага шуй. Миңа ожаганнарды. Менә бит миңа кызык әйбер. Менә бар нидер шунда берничә 1-2-3-4 мелодия, аны белеп була татарлык икән. Баяндай булмасын ди. Белеп була татар икән. Бу инде безнең шундый культурный код әйләнгән. Культурный код әйләнде. Шунда бу салаватта да бар. Сандугач кирде күңелгә. Әйе, менә шулай. Ана ниләр музыка. Менә проигрыш менә шундай татарлык. Кырас нинди чәчәк, бу нинди чәчәк әле? Чәчкә? Ней? Георгиннар. Георгиннармы? Юк, монда нидә бар? Теге сары төслесе бар. Астр дисәң, астр түгел инде буймы? Юк, бу георгиннар. Бу шуны бик шулай традиционный авылны чәчкәсе. Сарысын исемле әле. Узактыра торган. Әйе, узактыра торган. Әйе. Акчарлак дигән бу нәрсә. Бу дом культуралары наверное. Пароход дулкыннарны яра. Менә сез сораган атлар бар. Сабантуйдагы. Тексты булса кушылып җырлар идегез, әйме Алса апа? Шевенле буерганны. Булар бөтен авыл белән изәңләшеп чыгалар, әйме? Бөтен авыл. Ник ге авыл кызы улын салып озата. Менә мин аны аңлап бетермәдем. Нәрсә аңлатты ул әйбер? Тауга басып авыл кызы ал яулыгын булгап озата. Кая озата икән ул? Армиягәме?
Хаттаңы. Әйе, ак пароход дебит. Су. Әйе. Менә сандугач монда да телгә алма. Нигә, менә сорау куюга. Нигә. Менә бу шулай үзенә күрә бер мәсәлә интрига тудыра. Менә шул сорау. Кемне ул озата? Бузата, иге тауга басып авыл кыз, ал яулыгын булга бузата. Әйе, Сапа, әйтегез. Менә шунда яшәп киткән кешеләр хәзер кайтып, килеп исән яшәп йөриләр дә. Шулай булып чыга. Чөнки укыдым, мәгълүмат таптым, бу су астында калган авыл, ялгышмасам 40-50 елга якын инде ул авыл юк. Һәм бу авылда гомер күргән, кичергән кайчандыр кешеләр хәзер буйырган авылына килеп хәтер көнен оештыралар. Авыл көне булып чыга инде ул. Авылы юк, ләкин авылда шулай яшәп чыккан кешеләр бар. Чәчәкләрне исниләр. Менә шушындай сәйрәгән, мондай костюмнардан йөреп бакчада. Сары төти белән. Бу инде сәхнәдә йөри торган костюмнар Киемнәр Шын авылныкы түгел шул. Анда менә моннан гына бу силәрсез генә улда киеп йөриләр. Кымаяклар, камакышлар истәе. Нәрсәдер кылмаяк. Менә мин сүз аңламам. Нидер? Не ул? Кылмак диләр аны. Хмель. Хмель була, хмель. Кылмаяк, хмель. Кылмак ул. Күмәчләргә ни ясалар? Мәсәлән, кылмак дрожжи. Бездә шүпрә диләр дрожжи. Шүпрә юк, кылмак бу хмель. Сырая сытраган, үсә торган үсенте ул шуны. Балар инде шул хмельгә таба килделәр инде җыйналышып. Кылмак. Анда виноград. Үзәр виноград ашышыннан да. Минем. О, Менә әтәш. Менә ул нәрсә дигәннән ата кылыш каеннары онытылмас. Нинди ул була кылыш каеннары? Кылыш нинди? Булай түгел. Колышысы. Белмим, мин мәсәлән андый сүзне ишеттем. Кылыш юктыр. Бәлки алар аякларында шулай. Хөрмәтле тамашачылар, безгә худсоветка ярдәмгә килегез әле. Кылыш, без дөрес ишеткәнбез. Кылыш. Кылыш каеннар, ак буйлары, ойлы кишләр. Кояш каеннары түгелдер инде шулай. Кылыш ди. Кылыш ди. Кылыш каеннары. Әйе, бәлки Сүзлек керек. безнең менә караучылар ярдәм итеп җибәрегез инде, яме? Кем әйтмешә, 4 аяклы атта абына, шуңа күрә без 4ебез булсак та барыбер менә абынып киттек бит әле. Кылыш каеннар. Шалыш дигән сүз бар бездә. Юк, ул кылыш, ул каенның исеме түгелдер ул. Юк, ул сыйфат. Сыйфат кашаган. Каенның кайрысы түгел микән? Юк, бу нинди дигән сүзгә җавап бирә бу сүз? Кылыш. Яни абзый нинди шулай милли костюмнарны. Бик матур, эми йорт иши. Музей шикелле. Музейга шаган. Шулай дип уйлыйсың? Юк, әмма бер әби утыра. Шундый карт әбиләрдә шундый иләр авылда. Карт әбиләрдә бар ул. Алар бит үзгәртмиләр. Шулман суы кага ярларына. Бер шәшәген онытып калды. Бер чәчәген нишләп ишкенә микән? Эшкенә менә минекендә кайсына. Ул уйланып бетмәгән инде бик. Уйланып бетмәгән. Мендәр тышлар шундый матур. Сервант. Бүтән әбиләрдә дә бит сервант изге. Зур мендәрләр иш. Менә миндә мендәр тышлары бар. Мин алып килгән мендәрләр белән күтәреп җир. Менә силгесене бөтенесе бер төрле шикелгә. Авыр чакта аның итәген. Менә авыр чакта игътибар итегез әле. Авыр чакта аның итәген. Шибенелеләр килә. Менә әйтәм бит, бу сәясәткә Юк, шаган. шебенлеләр килеп сыйганга. Шул кадәр дурфай аңгырый. Мин аңлыйм. Ул авыл
халкын шул авыл исеме белән атыйлар һәм олылар дип үстиләр инде. Мәсәлән, Әйе. Шупайлылар. Ләкин монда Чебенлеләр бик шундый ямсыз яңгырыймы? Буйырганлылар дип әйтсә бер хәл, әйме? Аны нигә нәкъ менә Чебенлеләр сүзенә ияреп шулай авыл халкын шулай дип атадылар? Буйырганнар килеп, мәсәлән, Әйе. буйырганлылар килеп сыйынган. Шибенникеләр дисәң дә ишо. Бар сәер инде Чебен сүзе белән. Ул барыбер менә безгә әлеге дә баягы хөрмәтле тамашачылар ярдәмгә килегез әле. Бу авыл тарихы турында информацияны менә без эфир алдыннан табарга тырыштык, бик табып җиткерә алмадык. Шуңа күрә языгыз әле. Ни өчен нәкъ менә Чебен сүзе кергән? Аңлыйм, ул бит инде Чебеннән башка да берәр башка сүзгә бәйләп Әмнә исем карагыз, кушарга булыр иде. Карачай телендә, мәсәлән, Чебен ул бал кырты. Ага, Кем белә бит кан килеп чыкканалар. ансы да бар. Бал кырты. Безгә ул бит инде вакыт Безгә узган менә сайын ул бездә сүзне кабул бездә мәгънәсез саны гәрәгә. карагыз, менә уйлап карасам, менә бездә кырт сүзе. Бал өсти бездә тәмнәнеп Әйе, китә, шулаймы? әйе, әйе. Монда бит кырт шул кырт. Монда Әйе. Чебен кем өчендер ул менәләр аны шулай диләр. Әйе. Булырга да может. Шуңа күрә языгыз, яме хөрмәтле тамашачылар. Авыр чакта аның итәгенә Чебенлеләр Килеп сыйынган. Чебенләр килеп буйырган дигез. Мәңге уйлаган. Менә Нәрсә? борынгы замандагы парталар штулимын да. Әйе. Әнә бит Моны артлы. әйтергә кирәк, бу 10 ел элек төшерелгән клип 2015 елгы. Бу барыбер 2015 ел эчендә барыбер борынгы бит инде, әйме? Борынгы. Бу мен бу музей инде. Унсан башла. Ул фильмнән. Билмәм бөгәләр нишәүләп. Кемгә алар аны бигәләр икән? Кемгә? Сатугадыр, сатуга чыгаралар. Производственный цех дип язылган иде. Бар микән ул хәзер? Хөрмәтле тамашачылар, языгыз. Бар, мин беләм. Беләсеңме? Да, беләм. Ого. Бу минем иптәшнең знакомые менә шул цехны тота. Ихластан дип атала, әйме? Әйе. Тукай районында. Анда Тукай районы, Ого. прям шул авылда ул. Буйырган, ул ха Әйе, буйырганда. буйырган дип атала. Мындай зур чәкчекләр, ниләр эшләр, алар саталар. Менә пилмәннәр Менә бит. Хөрмәтле тамашачылар, Ихластанның продукциясе белән танышмы шулар? Языгыз әле, яме? Пич пичмаклары бармы? Бар микән, әйе? Безгә бик кызык. Менә композитор Рөстәм Әхмәтханов җырлары җыентыгы. Тукта, бу шушы кеше түгелме соң? Шул. Мыеклы Рөстәм Шул. Әхмәтҗанов шул. Әхмәтханов. Менә монда да мыеклы. Әхмәтханов, әйе. Монда да шул. Шулыктыр ул. Бу димәк үзе клипта төшкән. Әйе. Менә аның бер ни бар инде, историясе бар инде моның. Карыйбыз да аңлап җиткермибез. Аны менә шул янәшә торучылар белә инде моның нин, шушы клипның тарихын. Менә шулай язып җибәрсеннәр әле. Клипның да тарихын ничек төшерелгән Без икән? нужарабыз, әмма барыбер аңлап җиткерә алмыйбыз. Бу кеше үзе җырны да язучы, үзе төшә дә шунда. Аңлап җиткереп булмый. Бу Ничә сезнең өчен тапкыр карасаң да. Бу димәк сезнең өчен начар әйберме? Бер кеше клипта да төшә, бер кеше җырын да яза. Үзе турында, может быть, шулай иттереп китереп чыгаргандыр. Автобиографик. Әйе, бәлки Рөстәм Әхмәтханов безнең үзе дә карый торгандыр, әйме? Бик кызык булыр. Әйе, сәлам сезгә һәм безнең белән элемтәгә чыксагыз, без сезнең белән видео элемтә ашашлар интервью яздырып әйтишегә чыгарыр идек. Чөнки безнең бу тапшыруны бик күп кеше караячак һәм шулай аларга да менә ачыклык кертәчәкбез, алар өчен бу җырның гомумән нәрсә этәрде язарга, әйме? Миңа бик инде шый җырлаучы сиберәктәше. Таушы матур. Менә теге алгаулыгын, менә аны башында күрсәтәсе иде, менә әйе, сосындагы авылга. Может, Тукта, текстта булды бит башта алкыяулыгын булгап озата дип. Озата. Может, менә буларны озата. Юк. Арбада утырып жүрүчеләрне. Юк, алар бит су юлы белән килмәделәр бит тегеләр арбага. Ул плюс ал яулык, ул үзе бер символика. Әйе. Ну, аңлашылсын өчен башында да күрсәтсәләр яхшы булыр. И ахырдан, әйме? Ал яулык. Әле ул советлар чоры белән дә бәйле булса кирәктер. Син һәрвакыт бик сәяси подтекстлар эзлисең, әйме, Лилиана? Ияләшкән шуңа. Менә. Хәбәр. Менә. Аңламыша.
Менә сельское поселение Буйырган. Менә башкаручысы шушы була аңлавымча Айзирә Әхмәтханова исемле. Юк, менә мин барыбер аңлап җиткермәдем. Ул арбадагы кешеләр каян килделәр? Каяндыр читтә күрәсең, бу шушы Юк, авыл. су юлы белән килгән дип беләм мин. Юк инде. Нишләп салар? Пароходка утырыпмы? Каян Уларны читкә озатканнарда, получается, менә ул авыл китте бит инде, су астында калды. Булар уже менә картайгачны, уже искә төшереп, кайтып шул киләләр була. Бу димәк карагыз, минем аңлавымча, шушы Чебенле Буйырган авыл су астына киткәч, күпмедер өлеше Буйырган авылында калган. Менә шушы авыл. Кем кайсыдыр бер өлеше күченеп киткән башка җиргә. Менә шушы фәлән ел үткәч, башка җиргә күченеп китүчеләр яңадан монда кайтып, авылдашларын күреп, менә шушылай йөреп чыктылар бөтен авылны. Белергә кирәк моны барыбер. Демәк, ниндер символикалар алар булырга тиеш. Халык телендә. Әгәр дә әйтсәләр, язучылар булса, Һәм без тәңгәл китерер идек, тәңгәләштерик безнең. Менә без клип бит белән генә тамашачы булып. аңларлык нәрсә түгел ул. Ленар, менә алар менә хәле басылып торганнар, тегеләрне каршы алалар. Алар кем соң? Шул менә жирны язучы да? Аңлавымча шулдыр Юк, инде. аңладым да, әнчә балалар аларны каршы ала соң. Чөнки алар читтән килгән бит, монда кунакка кайткан. Туган нигезгә. Может, менә булар яшәүчеләр именно әбиләр. Бу әбиләр яшәүчеләр, тегеләр да. кайтучылар. Уже әйткәндә местныйлар инде. Местныйлар, җирле халык. Всё, аңлашылды. Бу безнең өчен бер башватткыч булды, име Бу җәмәгать. булмый. Миңа калса язырлар әле. Сезнең анда язучылар арасында бик активлар бар. Бар, шуңа күрә сезгә өмет бар. Ләкин барыбер без худсовет булгач, без үз эшебезне башкарып чыгарга тиеш. Без сәнгать яктан. Ләкин тамашачыларга әйтергә кирәк, аңлашыла, әйтергә мөмкин. Кем соң сез бәя бирергә? Менә мин берсендә Зәйнәпнең концертыннан репортаж төшергән идем. Бераз әйткән идем тәнкыйть сүзләре, тамашачы буларак. Шуннан соң миңа шундый хәйт килде. Кем соң син үзеңне Зәйнәп белән чагыштырырга? Мин үземә максат куймадым Зәйнәп Фәрхетдинова белән тиңләшергә. Мин тамашачы һәм блогер буларак үз фикеремне җиткергән кеше генә идем. Ләкин бу очракта худсовет безнең дә төрле кешеләр бар, иҗат кешеләре, Рәсүл белән Алсапа бар, безнең филолог Галимә һәм бар тамашачы. Ягъни без менә шушы төрле катлам кешеләре уртак шушы бәябезне чыгарабыз. Һәм шуңа күрә безнең зинһар өчен дөрес кабул итә күрегез. Ягъни чөнки бу җырлар тамашачы өчен эшләнә һәм без шулай тамашачы буларак та бәя чыгарабыз. Без кайдыр консерватория югарылыгындагы мөгаллимнәр, профессорлар түгел. Менә шундый лирик чигенеш булды дуслар. Әйдәгез бәя чыгарабыз бу җырның тексты. Үпкәләштән булмасын. Булмас Алсапа. Халык кайта Мунча пәри ишен генә үпкәләргә мөмкин башкаручылар. Ләкин башка. Юк, мин аның Эшләре бижан колагымнан да килдем. Миңа анардан соң да язылыштык без аның белән. Ул бит инде аңларга тиеш. Кошаша, мазның лизме. Значит, Юк, менә миңа тоже әйткәннәр иде. Бу Алсуның тагын күлмәкләре бармы икән? Һаман бер күлмәк киеп йөри дип. Менә мин шуның өчен үпкәләргә тиешме? 26 меңгә күлмәк тектереп, мин бит инде аны 2-3 тапкыр гына кия алмыйм. Миңа хотя бы 26 тапкыр кияргә кирәк. Һәр бер 1000 сумын чыгарырга инде бу күлмәкне. Менә анарга үпкәләргә нәрсәгә? Әйдәгез чыгарабыз бәяләрне. Ничә балл куябыз бу җырның текстына? Мин текстына куям 5 балл. Ни өчен? Чөнки кеше җаныннан чыгып, сыкранып, моңсуланып язган. Мин 5 куям тексты өчен. Мен дә 5. Мин дә 5 куям, чөнки дөрестән дә менә беләсезме, бу Станиславскийдагы шикелле, не верю дигән шикелле. Кайбер текстларны укыйсың, ихласлык сизелми. Кайбер җырларда текстларын дөрестән дә менә урысча әйтмешли откликается, синең менә шушы йөрәгең дөп итә башлыйш. Һәм менә шундый көчкә ия булды бу җырның тексты минем чакта. Йөрәгем кабул итте. Рәсүл, син нәрсә диярсең? Сүзләре мәгънәле, мин дә 5. Менә бер тавыштан 5 куйдык. Әйдәгез хәзер музыкасына. Музыкасына татарның ишетелә торган ноталары өчен 4 5-кә тартмый. Алсапа, 5 кенә дия күрмәгез. Юк, 5 түгел бит инде бу. Мин инде менә яратам шундый тавышы матур, кием матур. Шундый инде менә миңа ошады. Белмим, менә без Нәсесе? Юк, сез юк. Мин сезгә каршы килмим. Мин сезнең фикерләрегезне кабул итәм. 5 дигез, әйме? Мин 3 куям.
чөнки бу дөрестән дә бик шундый традицион әйбер әйме. Менә ул шиктән чыгарга кирәк. Шуңа күрә эшле. Оригиналь түгел дип әйтү. Оригинал түгел. Рәсүл. Мин дүртле куям. Дүртле куям, комментарий итеп тормыйм инде. Без комментарий. Бишкә тартмый, эш әз була, дүртле каты дүртле була. Келетмәс өчен шундый бик сәяси яктан дөрес бәя булды бу. Күчәбез клибына җәмәгать. Ничәлек куябыз. 10 ел элек төшерелгән. 10 ел элек. Тырышканнар бит. Монда карагыз, төрле локацияларда булганнар. Бүтән бер булар аңламча көне буе йөргән булып чыга. Ул бит беләсезме, ул менә шул ягы бар. Мин видеога төшергән кеше буларак буларны аңлыйм. Кеше бит бигрәк тә халык, "И төшермәгез инде, ямсыз бит инде." Менә шулай киреләнергә дә мөмкин, ләкин бит монда кая барсалар да кешеләрне төшереп күндерә алганнар. Менә шуңа игътибар итегез дип әйтәм инде. Плюс 10 ел элек. Плюс 10 ел. 10 ел элек. Ләкин шул вакытта сез уйлagыз, безнең моңа чаклы 2 клип булды. Шулар белән чагыштырганда ничәле куеп була? Ну, мин ишле куям. Осапа. Бу максималь. Осапа бишлегенә дия күрмәгез. Юк, инде бигрәк сез аванс белән куйдыгыз, әйме? Мин авыл җанына кеше битендә. Ярый, Аларны аласы сездән күрәм дә. югары бәя булгач, мине икеле булсын. Чөнки моны беренчедән, тырышлык өчен 1 балл, икенчедән ихласлык өчен 2 балл, 1 балл. Һәм менә шул килеп чыга 2 балл. Бу максималь, ну мен әйтәм бит, тартып сузып эшләр. Жарар дүртле булсын. Юк, икеле дидем Осапа. Миннән икеле. Линар, әз генә җиренә җиткермәгәннәр. Әзгенәлегенә түгел инде. Мин инде менә миңа башы аңлашылмый да бит. Миңа башы Үзегез дүртле дисез. Урынлап әйбәт җирләре бар. Эшле куям. Әйдә, давай менә жаңадан аны сыздырып ат. Менә мин дөресен әйткәндә, үзебез дә аптырадык бит инде, аңламаганга күрә. Аңламыйм мин менә. Кем анда кемне узата, кемнән анда встречает. Каян килгәннәр булар. Кемнәр килгән анда, кая килгәннәр, шибен турында да аңлашылмый. Вот шуңа күрә әйдә икеле куямыз. Менә бит Осапа да үзенең шын йөзен күрсәтте. Дуслар, игътибар итсәгез, безнең табында искиткеч матур һәм шул вакытта тәмле өчпочмаклар урын алды. Аларны да тәкъдим итте безнең якын достыбыз Мәскәүдәге Өчпочмак кафесы. Алар бөтен төрдәге татар милли камыл ризыкларын әзерлиләр, дуслар. Үзегез барып ышана аласыз, инана аласыз, хәтта бавырсакка кадәр. Өчпочмак күңел җылысы белән әзерләнгән, пешерелгән ризык. Без әле сезнең белән авыз итәрбез, дуслар. Авыл тәме бар. Исенә без билештек инде. Икенчедер бер ниндидер тәме бар. Авылда ашап утыргансыз, зур рәхмәт сезгә. Ялганламыйсызмы бу? Беләсезме, тегән тәмсез булса сез түгел. Линар, түгел. Менә авыл тәме бар. Көтер итеп тора, ансы да бетмәгән. Аллага шөкер. Беләсезме, бу пимпочкасы нәрсә өчен кирәк? Мин беренче килүдә аптыраган идем. Сорарга нәрсә өчен куялар икән моны? Мин дә аптырадым. Булар чөнки пешеп җитәр алдыннан менә шушы пимпочканы ачып, аның иченә шулпа салалар икән. Менә шулай мәшәкатьләнә, ягъни. Без барбы салабыз, пимпочкасы юк. Мен дә салам. Ләкин шул вакытта беләсезме, алар әзерлиләр шушы кафеда 3 төрле өчпочмак һәм менә шушы өчпочмакларны бер-берсеннән айырыр өчен дә дип аңлаттылар, ялгышмасы. Нинди тән может быть? Ул анда суганың күп салгач бик сушный була бит инде ул. Юк, бу туралган иде. Тәмле дисез инде, әйме? Пешерүчеләргә дә рәхмәт, үзеңә дә рәхмәт. Худсовет тапшыруының ахырына җиттек. Кайсы җырның ахырдан гомуми күпме балл җыйганын сез экраннарда күрәсез. Ниндирәк тәэсирләр худсоветлылар бу тапшырудан авыр булдымы бәя бирү, ничекме? Тәэсирләр. Кыенмы? Кыен. Ул бәя бирү һәр вакыт кыен, әйме? Мәсәлән, бигрәк тә иҗат эше булса, әйме? Кыен, чөнки кисеп аттыгына түгел бит, кеше бит эшләгән, тырышкан. Анда кабул итәргә кирәк. Ләкин критика булырга тиеш. Критика бөтен ни өчен генә? Критика ул үсешкә тиеш. Конкуренция ни өчен булырга тиеш? Конкуренция ул үсеш. Критика да ул үсеш. Без бит аны яхшы яктан тагын да әйбәтрәк булсын дип әйтәбез. Шуңа күрә үпкәләштән түгел, ләкин кыен эш. Без бит инде гади кешеләр. Сез гади түгел инде, сез бит инде Мәскәүдәге данлыклы Нур фольклор коллективы җитәкчесе.
Шулай да инде. 10 ел буе. 11 жыл инде. Мынай. Дөрес, менә ал не әйтмешли, җырлары әме, җырлары. Я менә барысы да безнең элек әйтәсем килә менә. 10 җырчыбыз бар иде бит. Белә торган менә минем заманда Илһам Шакиров, Әлфия Абзалова, аларның җырлары инде менә мәңгелек. Хәзер 80 еллык җырлар бар. Алар безнең мәңгелек йөрәгебездә яшәячәкләр. Яшьләргә дә менә минем элегәме менә мин дөресен әйтәм. Авылда торганда Илһам Шакиров җырлаганда тыңламый идем. Радионы сүндереп куя идем. Менә ул килә бит ул. Яшь барган сайын. Яшь барган сайын. Хәзер тыңлап туя алмыйм. Шуның өчен менә бу мондагы җырлар, клиптагы җырлар 15 яшьтәгеләр өчен. Юк, бу шевелне боерганда 15 яшь. Шевелдә генә бераз инде шал. Безгә күңелгә ятышлы дигән. Бик каты әйтә алмыйм менә, критиковать итә алмыйм. Гафу итегез. Но күңелне алдап булмый. Мин ничек ишеттем, шулай иттереп җавап бирдем. Рәхмәт Алсу апа. Рәсүл, син нәрсә диярсең? Ну, мин нәрсә дип әйтим икән? Безнең худсоветның икенче чыгарылышын булыр сыманмысың? Телисезме икенче чыгарылышы булсын? Кирәк. Бу мәгънәле эшме безнең? Мәгънәле эш дип Кирәк. Миңа кирәк, миңа калса кирәк. мәгънәле дә плюс ни дә кирәк. Теге менә теге бәйләнә алмаслыклар да кирәк. Шулай дисең, идеаль җырлармы? Бу бар бит, барбер табып була бит. Чыгып Менә чыгарабыз без идеаль дигән җырлар сүз. юк. Мин сезгә икенче елы хәзер хит парадта бара, ул кайнар хитта Дилә Нигъмәтуллинаның сурәт җырына клибы бар. Менә ул бик экстравагант. Да? Ну, алсын да карарбыз. Әле минем запаста җырлар бар. Шуңа күрә идеаль булып күренгән, ләкин шул ук вакытта тырнак астыннан кир эзләп табарлык әйберләр бар. Менә шушындый нотада, хөрмәтле тамашачылар, без сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт һәм исегезгә төшерәм. Без социаль челтәрләрнең күбесендә бар. Беренче чиратта без ВКда, ВКонтактеда, Ютубта, Телеграмда, Телеграмда, кайда гына карасагыз да, зинһар өчен лайк куегыз, комментарий языгыз. Безне үтереп мактасагыз да була. Аягызны салып таптасагыз да була. Иң мөһиме битараф калмагыз. Моны безгә Илсөя Хисмәтова әйткән иде узган Мәскәүчә милли ток-шоуында. Шуңа күрә сездән көтәбез җаваплар, бөтен куелган сорауларга җаваплар һәм киләсе вакыт, хәтта хәзер әйтәм. Һәм киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Сәламәт. булды. Сәламәт Супер. булыгыз. Аллага шөкер. Булдымы? Син булмасаң. Димәк, огонь, молодец. Да. Егер сан пишмаклар ошибыз. Худсовет.